Буга ошамаган, ләкин инде 2023 елда биредә 6 полосалы юл, 3 җир асты җәяүле кишүе һәм тоннельләр барлыкка киләчәк. Гвардия урамын Җиңү проспекты белән тоташтыручы әлеге тракт 4 километрга сузылачак. Дорогу. И потом продолжение опять. Гвардия урамы аша Җиңү проспектына туры юлның планы бу. Ул Мамадыш трактының дублеры булачак. Аннан Вознесение бистәсе һәм М7 трассасына турыдан туры чыгу мөмкинлеге барлыкка килә. Әлегә аны салыр өчен Әмәт магистралендә җир казыйлар, инженер челтәрләрен күчерәләр. 19 метр тирәнлеккә кадәр субайлар кагалар. Юлның каршы ягында Гвардия урамында асфальтның беренче катламы җәелгән инде. Әлегә бу урынны машина йөртүчеләр әйләнеп йөрергә мәҗбүр. Boşa beyvet boş. Конечно, анда хәзер машина күп була. Мамадыш трактор не справляется своей задачей. Мамадыш тракторында һәр җомга сайын транспорт бөкесе. Бу юл хәлне яхшыртыр дип уйлыйм. Заманча проектны тулысынча тормышка ашыру өчен шәһәр 70-кә якын шәхси җир участогын сатып ала. Трактны сафка бастыру 12 миллиард сумга төшәчәк. Бу Казанда алып барылучы зур проектларның берсе генә. Моннан тыш, Зур Казан буҗрасында дәвам итә Горький шоссесының дублеры салына. Төп игътибар йортлар күп төзелә торган микрорайоннарга бирелә. Салават күперне илтүче менә бу төп юлда да инде киңәйтү эшләре башланган. Әлегә монда җир катламын тигезлиләр. Ә нәтиҗәдә инде монда 4 полосалы юл барлыкка киләчәк. Сәгатьләр буе бөкеләрдә утыручы Салават күпере халкы бу юлның ачылуын көтә. Кич белән вообще утырмаска тырышам, кич белән көндез генә йөри алсам йөрим. Балай кич белән бик узак кайта автобус. В любом случае здорово, конечно. Юлның киңәюе әйбәт, өйләр гөмбә кебек үсә бит, халык күбәя. Быел шәһәрдә 2 миллион квадрат метр юл салынган. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә бу эшнең дәвам итәчәге турында белдерделәр. Для развития уличной дорожной сети. Без киләчәкне уйлап эшләргә тиеш. Хәзерге вакытта Горький шоссесы дублер юлының икенче өлешен планлаштырабыз. Моннан тыш, Вознесение трактының икенче участогы һәм Патрис Лумумбы урамындагы юл планы булдырыла. Это не только благо для автомобилистов. Biz yollarını avtomobilçiler mənfəqatını gənə qayğırtıb düzümüyüz. Bu iş cəmiyyət transportu işin jеңеләйтәчәк. Велосипедчылар, җәяүләр өчен йөрү урыннары булдырылачак. Татарстан президенты һәм федераль бюджет ярдәме белән Вознесение тракты Горький шоссесының дублерына Зур Казан буҗрасы, Оренбург трактындагы юлларга һәм Мәүлет урамындагы җир асты кишүенә быел 8 миллиард сум сарыф ителәчәк. Динәк Самдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.